Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve sahbihi ecmaîn. İnnel hamdelillahi malikil azizil vehhab, el kerimir rahimit tevvab, maliki yevmil cezai vel hisab, gafiril zenbi, kabil tevbe, şedidil ikab. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, şehadeten haliseten anil şubhati ve riyai ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh, şefil guseti fi yevmil hisab. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi, hususan على الإمام أول الصحابة وأفضلهم أمير المؤمنين والمتقين أبو بكر الصديق المجاور في الماج والمنبر والمخراب، وعلى الإمام الهمام أعدائه أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق صاحب الشر والاحتساب، وعلى الإمام أحلامهم أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتابة، وعلى إمام الهمام أشجارهم أمير المؤمنين والمتقين علي رضي الوفي أسد الله الملك الوهاب، وعلى الإمامين الهمامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayta: Ey iman getirgan bendeler, Allah Teala'dan haqiqiy qo'rquv bilan qo'rqig'iz, ular ko'rmagiz, ular ko'rigiz faqat musulmon holindagina, Alloh Taolaga bo'ysungan holindagina. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Безнең инде хәзер кунак килә, Рамазан ай. Бу инде Рамазан ай кунак дип атала. Чөнки ул үзенең ни'мәтләре белән килә, үзенең изгелекләре белән килә. Ул инде 29 көн яисә 30 көн була инде. И шул турында хәзер сөйләшербез иншалла, вага сөйләрбез ураза турында. Инде уразаның мәгънәсе, телдәге мәгънә, аның инде тыелып тору дигән сүз. Ә шәригатьтәге мәгънә, диндәге мәгънә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу нияте белән син тыелып торасың өч әйбердән инде. Ашаудан, эчүдән, якынлык кылудан, таң атканнан алып, кояш батканча хәтле. Менә уразаның мәгънәсе шул. Ашаудан, эчүдән, якынлык кылудан тыелып торасың. Инде таң атканнан алып, кояш баеганча хәтле. Менә бу ураза тоту дип атала. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен дигән сүз бу инде Аллаһ Тәгалә безгә кыямәт көндә аны өчен әҗерен бирер дип, шуның өчен ниятләп, Аллаһ Тәгалә безгә шуны артлы оҗмахка кертер дип, шуның өчен ниятләп без Аллаһ ризалыгы өчен уразаны тотабыз. Аллаһ Тәгалә ураза тотуны безгә инде фарыз кылды. Фарыз кылды, ягъни фарыз дигән сүз, аны эшләсәң савап, эшләмәсәң гөнаһ. Ягъни мәҗбүри кылды дигән сүз. Аят килә: Я әйюхәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум ләгаллакум таттакун. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй иман китергән бәндәләр, сезгә хәтле булган ураза, сезгә хәтле ураза тоту ничек фарыз булган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз булды ди. Бәлки сез тақва булырсыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әл-Бакара сүрәсе 183 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы аяттан аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә элекке кавымнарга да фарыз кылган. И безгә дә шулай итеп фарыз кылды. Яндары ураза тотуның аның үзенең өстенлекләре бар, фазыйләтләре бар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Ас-сияму җуннатун минан нар. Кәҗуннати ахадикум минал китал. Бу раваху имам Ахмад. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: ураза тоту ди, ул калкан ди, киртә булып тора ди. Менә киртә нәрсәдән? Уттан киртә булып тора ди. Менә сугышларда ничек калкан бар, анда сугышалар, ул киртә булып тора, шулай ук ураза тотуда тамук утыннан киртә һәм калкан булып тора ди. Мин сома яуман фи сабилиллахи газза ва джалла захзахаллаху ваджхаху анин нари бидалика яумил сабгина харифан. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: кем дә кем Аллаһ Тәгалә юлында Бер генә көн Аллаһ ризалыгы өчен ураза тота икән, Аллаһ Тәгалә аның йөзен дие тамук утыннан 70 елга ерагайта ди. Бер генә көн ураза тоту Аллаһ Тәгалә юлында Аллаһ Тәгалә 70 елга синең йөзеңне тамук утыннан ерагайта. Димәк, җәннәткә якынайта, иншаллаһ. Аннары Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә: "Инна лисайми инда фитрихи дагватан ла турат". Дөсектә ураза тотучының ди ифтар вакытында ди догасы кире кайтмый ди. Ягъни кабул була ди. Менә ураза тоткач, бер 10 минут, 15 минут ифтарга калгач, авыз ачарга, кулны күтәреп Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз. Сорасак, кире кайтмый ди, Аллаһ ул доганы кабул итә ди, иншаллаһ. И шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, "Инна фил җәннәти бабан юкалю лаха ар-раян." Дөреслектә җәннәттә ди, шундый ишек бар ди. Аны әйтәләр ар-раян дип. Ядхулу минху саимун, анда ураза тотучылар гына керәләр ди. Йомал кыямәти, кыямәт көнендә. Ла ядхулу минху ахадун гайрихим. Ураза тотучылардан башка анда беркем дә керми ди. Юколю, әйтерләр ди, әйна соимун, ураза тотучылар кайда дип. Фаякумун, ураза тотучылар басарлар кыямәт көнендә. Ла ядхулу минху ахадун гайрихим, алардан башка шушы ишеккә беркем дә керә алмый ди. Фәйдә дәхәлү агълака, кайчан алар керәләр ди, ишек ябыла ди. Фәләм ядхулу минху ахадун, алардан башка беркем дә ул ишеккә керми ди. Бу Бухари риваятында килә шушындый хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Ягъни күз алдына китерик кыямәт көне. Кыямәт көне булачак 50 мең ел инде. Ул аятларда килә, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, 50 мең ел була ди. Аллаһ Тәгалә безне инде каберләрдән чыгара. Анда безне хисаплый. И анда махшар майданда җыелгач, Аллаһ каршында баскач, ул җиңел көн булмый. Җиңел көн булмый. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кешеләр чыгарлар ди каберләрдән диеп, кубарылып, шәрә килеш, аякта булмаган килеш һәм сөннәткә утыртылмаган килеш диеп. Гайша радияллаһу анха пәйгамбәр саллаллаху хатыны гаҗәпләнеп, аптырап пәйгамбәр саллаллаху сорау бирә. Ә бит без бит игътибар итәчәкбез ди бер-беребезгә шәрә килеш булгач, бу дөньяда бит шәрә килеш кеше йөрсә аңар игътибар итә бит. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, юк ди, беркем беркемгә игътибар итмәячәк ди кыямәт көндә. Һәрбер кеше үзе турында уйлар ди, ничек мин Аллаһ каршында җавап бирәмен ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә гомер бирде. Гомердә без шушы гомер, гомер өчен Аллаһ каршында җавап бирәбез. Беренчесе Аллаһ Тәгалә таныдыммы, аңар гыйбадәт кылдыммы, намаз укыдыммы, ураза тоттыммы дим инде. И шунда шундый авыр көндә басып торганда, анда русча әйтмешли глашатай объявит, әйтер, ураза тотучылар бармы диеп. Ураза тотучылар сөенеп басарлар. Иҗмактан бер ишек ачылыр дигән, Арруян дигән, анда кереп китәрләр дигән. Алардан башка шушы ишеккә беркем дә керә алмас дип хәдистә килә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Аннары ураза тотуның, уразаның файдалары бар. Шушы китапта галимнар әйтәләр, ураза тотуның өч файдасы бар дип. Рухи файдасы бар, иҗтимагый файдасы бар һәм сәламәтлеккә файдасы бар. Менә өч файда. Рухи файда, иҗтимагый файда һәм сәламәтлеккә файда. Рухи файдасының, уразаның файдасы нинди? Син үзеңнең нәфсеңне, үзеңнең җаныңны өйрәтәсең сабырлыкка. Ягъни ашамый эчмичә торасың, сабыр итәсең. Шәһвәт, шәһвәткә бирелмисең, сабыр итәсең. Менә бу сабырлыкка үзеңнең җаныңны өйрәтәсең беренчедән. Аннары үзеңнең нәфсен кулында тота ала башлый кеше. Аннары привычкага керә, тәкъвалыкны арттыра. Ягъни тәкъвалыкны арттыра дигән сүз Аллаһ Тәгаләдән курку хисе арта. Менә мәсәлән, кеше ураза тота. И моны бит инде беркем күрми. Ураза тотканын. Син беркем беркем белми бит инде ул аны. Потому что ул кешегә күрсәтмичә дә ашарга мөмкин. А монда ул ураза тота, ашаса хәзер, моны бит Аллаһ Тәгалә күрә. Аллаһ Тәгалә белә, аша Аллаһ Тәгалә ишетә. И шуны искә төшереп, ул шушы ашаудан эчүдән тыелып тора. И Аллаһ Тәгаләдән курку хисе арттыра моны. Аллаһ Тәгаләдән күбрәк курка башлый. Ә Аллаһ Тәгаләдән куркуның нинди файдасы бар? Шундый кагыйдә бар, кем Аллаһтан курка, ул дөньядан, дөньяның бер нәрсәдән курыкмый башлый дигән инде. Чем Аллаһ Тәгаләдән күбрәк курка кеше, тем бу дөньядагы булган бөтен э, бәла-казаларданмы, мәшәкатьләрдәнме, сихерчеләрдәнме курыкмый башлый. И киресенчә, кем Аллаһ Тәгаләдән курыкмый, ул бөтен нәрсәдән курка. Бәла-казалардан курка, сихерләрдән курка, сихерчеләрдән курка, үлемнән курка һәм башка һәм башка аның курку хисе бар. Ә Аллаһ Тәгалә, кем Аллаһ Тәгаләдән куркып яши, Аллаһ Тәгалә андый хисне ала икән. Аллаһтан куркып яши. Ни өчен э, Советский Союз, Америка э, Афганистанны ала алмады? Чөнки дин көчле. Алып булмый. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху вакытында ни өчен аларны җиңә алмадылар? Шундый зур дәүләтләр, чөнки дин көчле. Бүгенге көндә мусульманнар ни өчен шундый загыйф? Теге кафирләр астында яши. Чөнки дин слабый. Дин загыйф, намаз укымый, ураза тотмый, аракага бирелгән, бидагатлар кергән. И шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә мусульманнарны шундый дәрәҗәгә төшерә. Әгәр дә мусульманнар дин тота башлый, Аллаһ Тәгалә бөтен бәрәкәтен бирә аңа. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында аннан соң 300 ел мусульманнар фәнне тотканнар. Фәнне тотканнар. Фән бик зур дәрәҗәгә җиткән булган. Европа андый дәрәҗәдә булмаган. Бүгенге көндә фән Европада, Америкада, әмма мусульманнарда түгел. Ни сәбәпле? Чөнки мусульманнар динне тотмыйлар. Чөнки динне ташлаганнар, динне ташлагач, Аллаһ Тәгалә шундый түбәнчелек дәрәҗәгә төшерә мусульманнарны. Ә динне тота башлый икән, кире бәрәкәт кайта икән. Менә бу рухи файда тәкъвалыкны арттыра. Аннары тәкъвалыкның файдасы, Аллаһ Тәгаләдән куркуның файдасы шул, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, ризыкны көтмәгән җирдән дә бирәм ди. Ризык ул теге ашау ризыгы гына түгел, ул да монда керә. Монда керә ашау ризыгы, монда керә байлык, монда керә синең бәхетең, монда керә синең балаларың, монда керә синең балаларның тыңлауларың, э, тәртиптә булулары, монда керә синең сәламәтлегең, монда бөтенесе керә. Әгәр дә без намаз укысак, ураза тотсак, тиешле Аллаһ Тәгалә безгә ризыкны көтмәгән җирдән дә бирәм ди. Һәм тагын бер аят бар, кем Аллаһ Тәгаләдән курка, бәла казалардан чыгу ишеген дә күрсәтәм ди. Менә, ә кем Аллаһ Тәгаләдән курка, кем вакытында намаз укый, Рамазан ураза тота, гөнаһлардан тыелып яши, менә бу Аллаһтан куркучы кеше дип атала. Аннары җәмгыятькә нинди файда килә? Иҗтимагый нинди файда килә? Мусульманнарны инде тәртипкә өйрәтә. Аннары мусульманнар арасында бердәмлек арта. Мусульманнар арасында татулык арта. Мусульманнар арасында мәхәббәт бер-берсенә арта Аллаһ ризалыгы өчен. Алар бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен ярата башлыйлар. Чөнки алар монда мәчеткә җыелалар, мусульманнар. Таравихка җыелалар, намазлар укыйлар, бергә ураза тоталар. И шулай ук иҗтимагый файдасыны шул бай мескеннең хәлен аңлый башлый. Потому что бай мескеннең хәлен аңлап бетерми, потому что ул ач ач булганы юк. Ә монда ураза тотып, мәҗбүри ураза тота, ач торгач, мескеннең хәлен аңлый һәм мескенгә күбрәк ярдәм итә башлый. Менә уразаның иҗтимагый файдасы нинди зур. Аннары сәламәтлеккә нинди файда китерә, галимнәр әйтәләр. Шәгеләрне чистарта. Шәгеләрне чистарта ди. Аш казанны төзәтә ди. Аш казанны төзәтә. Тәннән бөтен шлакларны, бөтен начар матдәләрне чыгара ди ураза тотып. И симез кешене җиңеләйтә ди. Но э, смотря ничек җиңеләйтә. Әгәр дә кеше сәхәрдә дә күп ашый, ифтарда да күп ашый, ул вакытта кеше җиңеләйтми инде, конечно. Монда кире кирәк норманы ашарга. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху безгә өйрәтте ничек ашарга даже. Безнең динебездә бөтен әйбер бар. Даже ашарга да өйрәтте. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, самый яман капчык ди, адәм баласы тутырган ди, ул аны аш казаны ди. Но тутырсагыз инде ди, тутырсагыз ди, өчкә бүлегез ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Әзрәк кенә синең үзеңне организм поддержать итәр өчен кечкенә генә ризык җитә ди. Өчкә бүлегез ди. Өчтән бер өлешен ашауны, өчтән бер өлешен ди теге сыекча, жидкость инде, өчтән бер өлешен һавага калдырыгыз ди. Ә без ачтан үләбез дип, сәхәрдә дә күп итеп ашап тутырабыз. Бит көне буе монда ач торасы бар бит хәзер. Ачтан үләбез бит хәзер. И кич белән дә күп итеп ашыйбыз. Еще тем более йокы алдыннан да ашап куябыз. И монда симез кеше ничек инде ул аның теге весы бетсен? Монда весы бетсен өчен теге медиклар әйтәләр, физический нагрузка кирәк дип. Менә без ураза тотканда инде авыл кешесе ул эшли, эшли, анда эшкә барамы һәм башка буламы? Менә ул вакытта файда күп килә. Әлбәттә, ураза тотып, син йокла, йоклаган дигән сүз, йокылы дигән сүз түгел. Монда хәрәкәт тә кирәк. Хәрәкәте дә булса, ураза да тотсан, икеләтә файда була. Но уразаны сәламәтлек өчен тотарга ярамый, ул вакытта кабул булмый. Уразаны без тотабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен тотсак, Аллаһ Тәгалә үзе сәламәтлеген дә бирә һәм башка һәм башка файдасын да бирә, иншаллаһ Тәгалә. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассаламу алейкум. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين من آخر السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.